Исәмсез эфирда Душанбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Однаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Яңартылган Шулман проспектында шәһәрдәшләргә борылышлар җитми. ЮХИД инспекторлары моңа ничек карый, Гүзәл Шихапова ачыклады. Мен һәр ел неге поликлиника келіп прививка ясымын, мен грипп белән авырмыймын. Үзеңне һәм якыннарыңны грипптан сакларга вакыт бар әле. Прививкаларны 1 ноябрьгә кадәр ясыйлар. Киемнәре табылды, ә хуҗалары һаман да юк. Югалган балыкчыларны эзләүләр дәвам итә. 16 октябрьдә юлчылар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Әмма Киев Сафа корырга вакытлары гына булмады. Чаллыда юл хуҗалыгы эшчеләре елның иң мөһим объектында төзекләндерүне тәмамларга ашыкты. Шулман проспекты инде иртәгә тапшырылачак, шулай да шәһәрдәшләр арасында канәгатьсезлек белдерүчеләр дә бар. Зорлар күп булса да, борылышларны яңадан үзгәртергә теләмиләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 36 комплекс янында юлчылар борылышларның торышын үзгәрткән, светофорлар, ясалма киртәләр барлыкка килгән. Моңа карата якын тирәдә яшәүчеләрнең фикере төрле. Берәүләр хуплый, берәүләр каршы, ә кайберләре бөтенләй үзгәрешләрне сизмәгән. Проще, допустим, даже с этого дома выезжать, ездили всегда на тот конец. Но сейчас здесь поближе стало. И даже сюда попадать, надо было на тот разворот уходить 2 метра. Здесь уже стали ближе сюда. Стало очень далеко ехать и разворачиваться. Ну, так, в принципе, все нормально. Ну, вот, к сожалению, то, что вот развороты далеко только сделаны. Светофоры поставили, это тоже хорошо. И пешеходные переходы увеличились. Здесь же школа рядом. Поэтому уж как бы пешеходные переходы. Вроде и раньше так же неплохо было, только разворот был далекий. Все, так сейчас все хорошо. ГЭС ягына таба борылыш 100 метрга күчерелгән, җәмәгать транспорты 36 комплекска кадәр йөри башлаган. Бу бик яхшы ди шәһәрдәшләр. Разворотларны үзгәрткәч, күп автобуслар хәзер менә бу остановкада туктый башладылар. Элек без менә нигә метро остановкасына кадәр барадыр. Монда 109 гына йөридер. Ә хәзер инде аннан менә монда күбрәк автобуслар туктый. Боровецкая поселогы тирәсендә яшәүчеләр исә борылышны күчерүгә бер тавыштан каршы чыкты. Хәзер 50-51 комплексларга керү өчен машина йөртүчеләргә өстәмә чакрым үтәргә туры килә. Кемдер экологиягә зыян ди, берәүләр ягулыкка киткән чыгымнарны саный. Ә шәһәрнең баш инспекторы куркынычсызлык ягында, шуңа күрә борылышлар саны нормадан артмаска тиеш ди ул. Есть геометрические параметры нахождения разворотов. Вот вы помните по первой дороге, сколько было там нареканий, когда мы эти 2 разворота убрали, вот начиная от Низамединова до БСИ. Но сколько там постоянно были пробки из-за этих разворотов. Любой разворот – это и очаг аварийности. Без Камдорстрой белгечләре белән телефоннан сөйләштек. Төп подрядчылар Шулман проспектында бернинди үзгәрешләр дә каралмаган дип белдерде. Барысы да проект буенча эшләнелә дип аңлаттылар. Объектны куллануга иртәгә тапшырачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Гриппка каршы прививка ясатырга соң түгел әле. Вакцинация сентябрьдә үк башланды, 1 ноябрьгә тәмамланырга тиеш. Прививканы 6 айдан олырак балаларга ясыйлар, табиблар кибетләрдә, мәктәптә, медицина учреждениеләрендә, транспорт өлкәсендә эшләүчеләргә иммунизация үтәргә киңәш итә. 60 яшьтән узганнарга, йөкле хатын-кызларга да сәламәтлекләре турында кайгырту кымаучы аламас ди белгечләр. Хәзер авырулар көчле бит инде, шуңа күрә инде ясатырга булдым. Мен һәр ел неге поликлиника келіп прививка ясымын, мен грипп белән авырмыймын. Киемнәре табылды, ә балыкчылар һаман да юк. Узган атнада 2 шәһәрдәшебез Кырыныш тирәсенә балыкка чыгып китә һәм кайтмый. 10 көн дәвамында башта машиналарын, соңыннан көймәләрен таптылар. Бу елларда коткаручылар балыкчыларның киемнәренә юлыкты. Эзләүләр дәвам итә, белгечләргә волонтерлар да кушылды. Чаллыда төрле сәүдә үзәкләрендә балның төрлесен сатып алырга мөмкин. Әмма сәламәтлек өчен чыннан да файдалы һәм кушылмаларсыз булганын айыру кыен. Чын балны ничек сайларга безнең сюжетыбызда карагыз. Чын балны таныш сатучылардан алсан яхшы. Пегановлар Чаллыга 1 тапкыр гына килми. Алар Краснодар, Адыгея, Башкортстан өлкәләреннән 40 төрледән артык бал алып килгән. У меня вот заболит печень. Я раз ложечку меда теплой водичкой запью и не болит уже. Поджелудочная, если забарахлит, тоже мед. Вот. Вообще я покупаю, как только начинается вот это качать мед, я покупаю по 4-5 банок 3-литровых. Но мы с мужем вместе
Кушаем, я делаю еще лекарства. Ассортимент киң һәр төрдә файдалы үзлекләргә ия. Берсе йөрәккә файда, икенчесе буыннар авыртуыннан дәва. Юкә балык салкын тиюгә каршы тора. Каштан балык кан тамырларына кирәк. Шәһәрдәшләр кыргый кортлар балын яратып ала. Бу бал витаминнарга аеруча да бай. Это считается самым зрелым медом. Он самый спелый, в него попадает, он отжимается, в него попадает пыльца, перга, соты, маточное молочко, трутневое маточное молочко. Этот мед оздоравливает весь организм в целом и особенно полезен в осенне-зимний период. КамАЗ мәдәният йортында балны арзан бәягә сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алучыга 1 килограмм юкә балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры нибары 1000 сум. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Ярминкә Чаллыда 17 октябрьдән 20-сенә кадәр булачак. Көзгü салкыннар шигенергә уйламый, кышка да озак калмады. Күпләр инде бүген үк салкыннарда ни киясен кайгырта. Кышкы киемнәр стайлы, ул затлы да, матур да булырга, иң мөһиме иясенә ашарга тиеш. Күп кенә хатын-кызлар яңа тун турында хыяллана. Аны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә? Киләсе сюжетта. Uzun һәм кыска заманча туннар шәшке һәм мутоннан баш киемнәре төрләрен санап бетергесез. Күңелең ниндине тели, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, барлык үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачыла. У нас представлены шубы 6-литных фабрик Пятигорска. Все модели шьются из высококачественного сырья. Есть эконом-варианты, есть средние категории, есть высшие категории. Нужно знать, что именно вы хотите. Если вы не знаете, мы вам в этом поможем. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы әйдәп баручы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Сатып алучылар өчен төрле ташламалар, кичектереп түләү мөмкинлеге каралган. Пенсионерлар өчен дә төрле акциялар бар. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. И вот сейчас я пришла примерить уже новую модель шубы, шапку. Я уже, можно сказать, приобрела. Здесь выбор огромный на все капризы и возрасты. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 18 октябрьдән 20-сенә кадәр КамАЗ мәдәният йортында эшләячәк. Ярминкә иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшли. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, иртәгә очрашканга кадәр.